Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина, исәнмесез? Яз җиттеме, өскә кара, ике әлмәтле кар төшеп җитди зыян күргән. Карыйм түбәләргә, и потом чистарталар бит әле түбәләрне. Ну, башка төшмәсен дип, әкрен генә җайлап кына, карап кына йөрим. Онкология белән авыручылар рәсем төшереп савыга. Когда я рисую, мне очень нравится, я получаю положительный заряд от этого. Бәхет көткәндә проекты үзенчәлекле балаларны сөендерүен дәвам итә. Бер-берсе белән аралашып, әдәби телдә җөмләләр төзеп, үзләренең интонациялары белән дә эшләделәр. Социаль челтәрләрдә Юнус Әминов урамындагы 6-нчы торак йортның 10-нчы катында урнашкан балконыннан кар төшүе турында мәгълүмат таралды. Нәтиҗәдә 33 яшьлек ир-ат һәм 5 айлык бала зыян күрә. Сабыйны әнисе 1-нче каттагы поликлиникага коляскада алып килгән була. Ябык баш сөяге мие җәрәхәте белән малай хастаханәнең реанимация бүлегенә озатыла. Вот, пожалуйста, Аминова 6, сейчас трясусь, вызвала скорую. Мужчина выходил, на него упала целая глыба. Социаль челтәрләрдә таралган видеодан күренгәнчә, кар төшкәннән соң ир-ат хәрәкәтсез ята. Моннан тыш 5 айлык бала да зыян күрә. Ул көнне әнисе аны балалар табибы офисына алып килгән була. Бу видеода кар төшү мизгеле. Бүген бала Казандагы Республика балалар клиник хастаханәсендә. Табиблар аның хәле тотырлыклы авыр дип бәяли. Ир-атка ярдәм күрсәтелгәннән соң ул амбулатор дәвалануга җибәрелә. Бу Татарстанда бердән-бер очрак түгел. 13 мартта Чүпрәле районында мәктәп түбәсеннән шулай ук кар төшә. Нәтиҗәдә 16 яшьлек кыз имгәнә. Яшүсмерне баш мие җәрәхәте һәм култык сөяге сыну белән хастаханәгә салалар. Шулай ук март башында Яшел Үзән шәһәрендә гадәттән тыш хәл була. Түбәдән кар үтеп баручы 2 ир-ат һәм бала өстенә төшә. Олылар үзләре торып баса алса, баланы кар астыннан казып чыгарга туры килә. Нәтиҗәдә баланың баш мие селкенгән. Башка мондый очракларга юл куймас өчен әлбәттә профилактик чаралар күрелә. Бүген коммуналь хезмәтләрнең активлыгын күпләр сизгәндер. Сразу же после этого инцидента было поручение обойти все дома. У нас таких домов порядка 108. Бу вакыйгадан соң барлык йортларны карап чыгу йөкләмәсе бирелде. Бездә тротуарларга кар төшү куркынычы булган 189 йорт бар. Бүген 142 йорт тулысынча чистартылган, 47 йорт чистартасы калды. Тротуарлар сигнал тасмалары белән әйләндереп алынган. Эш дәвам итәчәк. Работа будет продолжаться. Экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләре көн саен шәһәр территорияләрен әйләнеп чыга. Бүген 43 хокук бозу очрагы ачыкланган. Шуларның 18-е төзәтелгән. Март башында һәр идарәче компания белән түбә, керү өлеше һәм кәрнизләргә игътибарны арттыру турында сөйләшү була. Снег может скапливаться даже и на плоской крыше. Поэтому приглашены были все Кар управляющие. яссы түбәдә дә җыелырга мөмкин. Шуңа күрә сөйләшүгә барлык идарәче компанияләр, шул исәптән Әлмәт идарәче компаниясе дә чакырылган иде. Алар үз түбәләренә керү өлеше һәм кәрнизләргә игътибар итәргә һәм вакытында боздан да кардан да чистартырга кирәклеге турында кисәтү алдылар. Чөнки төзекләндерү кагыйдәләре буенча кар массасы 30 сантиметрдан артмаска тиеш. Скопление даже снежной массы выше не должно превышать более 30 сантиметров. Бу вакыйганың барлык шартларын ачыклауга юнәлдерелгән тикшерү эшләре алып барыла. Россия Федерациясы хөкүмәтенең 2006 елның 13 августындагы карары белән расланган кагыйдәләре нигезендә 10 пункт таләпләре бозылган булып чыга. Төгәлрәк әйткәндә, күп фатирлы йортның куркынычсызлык характеристиклары үтәлмәгән. Гражданнарның тормышы һәм сәламәтлеге куркынычсызлыгы тәэмин ителмәгән. Нәтиҗәдә, Әлмәт идарәче компаниясе вазифаи затларына карата җинаять һәм административ хокук бозу эше кузгалды. Яз көне бигрәк тә март аенда игътибарлы булырга, бина диварларына якын бармаска, балконнар астында йөрмәскә һәм балаларга мондый урыннарда булырга рөхсәт итмәскә тырышырга кирәк. Аска карап йөрим шул хәзер. Ну төбәбезнең менә бу там правление йортында чистартылар нормально. Ну не всегда же об этом думаешь, как бы. Карыйм түбәләргә, и потом чистарталар бит әле түбәләрне. Ну, башка төшмәсен дип, әкрен генә җайлап кына, карап кына йөрим. Балаларга домасларында йөрмәгез дибез инде. Кар һәр вакытта бундый кояшларда авып төшә. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Наталья Зейнина, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Студентлар өчен оештырылган проектлар ише мөмкинлекләрдән һичшиксез файдаланырга кирәк. Студентлар, хезмәткәрләр һәм алдынгы инженерлык мәктәбе җәмгыяте әгъзалары да моңа инандылар.
Шулай грант ярдәмендә булдырылган стартапның серләрен безнең төшү төркеменә дә ачтылар. Ләйсән Галиева тулырак сөйләр. Ясалма интеллект безнең тормышка керде. Хәзер сәламәтлекне нейрон шелтәрләре ярдәмендә төгәлрәк һәм тизрәк контрольдә тотарга мөмкин. Узган елның февраленнән Россия базарыннан глюкоза дәрәҗәсен тикшерү датчиклары белән тәэмин итүче барлык компаниялар китте. Бу яңалыкны белгәч, алдынгы инженерлык мәктәбе командасы шикәр диабеты белән авыручыларның сәламәтлек торышын дистанцион мониторинглау сервисын эшләргә карар итә. Сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматлары буенча, безнең илдә бу диагноз якынча 10 миллион кешегә куелган. Шикәр диабеты белән авыручылар кандагы глюкоза дәрәҗәсен даими контрольдә тотарга мәҗбүр. Процедура бармактан алынган канны анализлау ярдәмендә башкарыла. Әлбәттә, мондый кирәкле чара шикәр диабеты булган кешеләрнең көндәлек тормышын тагын да җайсызлата. Әлмәтлеләрнең ачышлары киресенчә, канны анализламый, тукыма сыйыклыгын анализлый. Проект буенча 2 команда, инженерлар, программистлар, дизайнерлар эшләгән. Әлеге ачышларның программисты Александр Зубов машина өйрәнү алгоритмнарын эшләп проектларын төзегән. Никаких ощущений при этом ни болевых, ни дискомфорта не испытывают, потому что... Авырту да уңайсызлыкта сизелми, чөнки датчик үзе клейга ябыштырыла. Монда ябыштыручы компонент бар. Һәм глюкоза дәрәҗәсен анализлау өчен микроэнә. Ул нерв катламына барып җитми. Димәк, кеше физик яктан гына аның тәэсирен сизә алмый. Физически не может ощущать эффект от нее. Моннан тыш датчикны беркеткәннән соң 2 атна дәвамында излексез кулланып була. Тәндә прибор барлыгын уйламый, аның белән юынырга, спорт белән шөгыльләнергә һәм гади яшәргә мөмкин. Хәзер кандагы глюкоза дәрәҗәсен күзәтү дә бик җиңел булачак. Әлеге датчик Bluetooth аша смартфон белән элемтәгә керә. Кушымта урнаштырып, алынган мәгълүматлар нигезендә шикәр дәрәҗәсен тикшереп, чирне ничек дәвалау турында фикер йөртергә мөмкин. Мы очень активно внедряем искусственный интеллект в различные домены. Без ясалма интеллектны химиядән алып биотехнологиягә һәм нефть химиясенә кадәр төрле өлкәләргә бик актив кертәбез. Шуңа күрә без ясалма интеллектның тел модельләренең эшләвен аңлаган белгечләрне әзерләүдән тыш, алар инде төрле өлкәдә конкрет проблемаларга юнәлешкә бирелеп эшлиләр. Заточены на конкретные проблемы в различных доменных областях. Алдынгы инженерлык мәктәбе беренче чиратта үз өлкәләрендә югары квалификацияле инженерлар, белгечләр, лидерлар әзерләүгә юнәлдерелгән. Алар гамәлдәге технологияләр белән эшләп кенә түгел, әлеге яңа технологияләрне булдыру сәләтенә ия. Студентлар стартабы бәйгесенең 5-нче чираты старт алды. Бәйге кысаларында Татарстан Республикасы студентлары 1 миллион сумга ия була ала. Студентлар стартабы программасы Университет технология эшкуарлыгы платформасы федераль проекты кысаларында инновацияләргә ярдәм фонды тарафыннан үткәрелә. Студентларның проектларын коммерцияләштерү тәҗрибәсен, шулай ук стартап булдыру һәм үстерү юлы белән эшкуарлык тәҗрибәсен алыр өчен бирелгән бу мөмкинлек үз технологик проектын үстерүгә 2000 студент алачак. Грант җәлеп ителгән белгечләрнең хезмәт хакын түләргә мөмкинлек бирәчәк. Шулай ук юридик затны теркәү, җиһазлар, материаллар, комплектлау материаллары сатып алу, интеллектуаль милеккә хукукларны теркәргә кирәк булган чыгымнарны каплаячак. Гаризалар кабул итү 15 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Гариза бирү буенча консультацияне Минем бизнес үзәгендә алырга мөмкин. Тулырак мәгълүмат экраннардагы сылтама буенча. Әлбәттә, онкология белән авыручылар өчен рәсем ясарга тәкъдим итәләр. Реабилитация узучылар өчен махсус дәресләрне оештыручылар рәсем сәнгате дәвалый дигән фикердә. Дәресләр Татарстан Республикасы рәисе гранты буенча мөмкин. Теманы Алса Ахмаджанова дәвам итә. Снег на переднем крае более интенсивный, да? Айсылу Фәрхетдинова рәсем ясау белән яшькә җиткәч кенә шөгыльләнә башлаган. Бала үсмер чакта рәсем ясау теләге булса да, бу дәресләргә эләгә алмаган. Бүген исә аны бу юнәлешкә онкология диагнозы этәргән. Операция ясау белән дәвалану вакытында ул шушы дәресләргә йөри башлый. Үз куллары белән ясаган һәр хезмәте күңеленә хуш килә. Вот эта болезнь, что если дома вот Бу чир белән авыручы кешегә бер вакытта да ябылырга ярамый. Янында шундый яхшы кешеләр булганда аралашырга һәм шөгыльләнергә кирәк. Надо тянуться и общаться.
Ну, или они все-таки должны быть желтыми? Они вот у краешка только вот тут, вот сюда. Қор әлі иреп бітмәсә дә табиғат инде уяна, умырзаялар шәшәк ата. Бүгенге рәсем дәресенең темасы. Ул ел фасылы белән чагышкан. Ирина Сахарова сүзләренчә, бу рәсем аңарда ниндидер яңа көч уята, яшәргә дәрт бирә. Главная цель здесь не что-то такое прям красивое произведение создать. Безнең максат монда шедевр ясау түгел, ә уңай хис кичерешләр алу. Мин рәсем ясаганда күтәренке кәеф белән эш итәм. Когда я рисую, мне очень нравится, я получаю положительный заряд от этого. Смотри, можно так, можно, например, вот так стучать. Һәр ел көн шушы дәресләр алып баруга багышлаган Галия Бәширова да бу шир белән якыннан таныш. Үзендә көч табып, авыр диагнозны җиңеп чыгып, ул шундый ук хәлдәге хатын-кызларга ярдәм итәргә теләк белдерә. Дәвалану вакытында ул үзен бары рәсем ясау белән генә коткарган. Шуңа да аңа һәрбер укучысының эмоциональ халәте мөһим. Я как волонтер провожу эти занятия с онкопациентами. И у нас занятия проходят ведь не только с онкопациентами. Мин волонтер буларак бу дәресләрне алып барам. Безнең оешма «Мы вместе без бергә» дип атала. Бу иҗади дәресләр онкопациентларны үзара һәм аларның гаиләләрен берләштерүче чаралар. Их близких, друзей. То есть на занятия могут приходить мамы и с детьми. Или, например, с сестрой, да? Для того, чтобы было совместное сотворчество. Иҗат белән берлектә дәвалану бу дөрес усул, ди Галия ханыма. Диагнозны ишетүгә үк кеше депрессиягә бирелә. Аны курку хисе һәм билгесезлек биләп ала. Бу вакытта иң мөһиме үз-үзенне кулга алып, мин җиңәм дип әйтү. Считала, да, что солнце согревает. Как будто у тебя 3 куста подснежника здесь, да? Да, идеально. И небо идеально. Все красиво. Алсу Ахмаджанова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Телешко балалар федераль медиа мәктәбе һәм Луч телекомпаниясе оештырган «Бәхет көткәндә» проекты үз эшен дәвам итә. Балалар өчен мөһим һәм дулкынландыргыч этап килеп җитте. Алар үзләре төзегән списоктан чакырылган кунаклар катнашында Новостята телевизион программасын төшерәчәк. Тулырак алдагы минутларда. Сегодня со мной лучший ведущий этого города Артур. Привет, Амирхан. Спасибо тебе за комплимент, очень приятно. Балалар өчен бәхетне көткәндә проекты гомер буе истә калырлык шым маҗарага әверелде. Алар балалар журналистикасы, ораторлык сәнгате һәм импровизация буенча мастер-класслар үттеләр. Дәресләрдә файдалы белемнәр генә үзләштереп калмадылар, күңелле вакыт үткәрделәр һәм яңа дуслар таптылар. Балалар белән сорашу үткәргәннән соң аларның кем белән алып барырга теләүләре ачыкланды. Александр спорт тәмауга, аңа следж хоккей ошый. Ул Нефть хоккей командасы уенчылары белән танышырга хыялланды. Много смеялись, получилось. Много дублей пересняли из-за того, что некомпетентны в этих делах. Так все получилось здорово, отлично. Рамина блогер Алиса Полескаяны бик ярата. Аның белән беренче ел гына таныш түгел. Шуңа алып баручы сыйфатында нәкъ аны күрергә теләде. Милана вокал белән шөгыльләнә. Венера Мөхәммәтханова белән шәхсән танышырга шат булды. Звук поставим на всю, и соседи не спят. Кто под нами внизу, вы простите меня. А потом о любви говори до утра. Это юность моя, это юность моя. Я считаю, мы лучшие артисты на этой сцене просто. Әмирхан җәмәгать кешесе булырга тели. Шуңа күрә заманча алып баручы Артур Ломов белән эшләү мөмкинлегенә шатланды. Милана белән Лилия Зәхретдинова беренче минуттан ук илһам тоттылар. Бу физик мөмкинлекләре шикле балалар өчен бик әһәмиятле рольгә ия. Чөнки балалар монда бер-берсе белән аралашып, дуслашып, яңа үзләрендә яңа сәләтләр ачтылар. Алар камера белән эшләргә өйрәнделәр һәм бер-берсе белән аралашып, әдәби телдә җөмләләр төзеп, үзләренең интонациялары белән дә эшләделәр. Һәр катнашчыга проект спонсорларыннан бүләкләр тапшырылды. Алсу Нуриева, Наталья Зейнина, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мы тебя поздравляем. Спорт яңалыкларына. Бөгелмә берничә көнгә республиканың иң көчле көрәшчеләренең җыелу үзәгенә әверелде. 3 көн спортчылар 24 яшькә кадәр грек-рим көрәше буенча Татарстан беренчелеге лидеры исеме өчен ярышты.
Әлмәтнең Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче спортчылары үз әзерлекләрен күрсәтеп, колабызга 3 алтын һәм көмеш медаль алып кайтты. Үз авырлык категорияләрендә Умар Гадаборшев, Ильяс Зинуров һәм Илдан Төхбәтуллин беренчелекне яулады. Икенче урында Исат Зангиев, Мелхим Ачиев һәм Камил Галимов. Хөрмәтле хоккей сөючеләр, иртәгә 20 мартта 19 сәгать 45 минутта безнең каналда спортивный регион тапшыруын карагыз. Чыгарылыш Әлмәтнең Нефтяник командасы үз бузында Курганлы Зауралье белән үткәргән матчларга багышланачак. Юбилейный спорт сараенда узган ширек финал уеннарыннан тыш үзенчәлекле хоккей турында да сөйләячәкбез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенгә шулар, исән-имин булыгыз.